Иң хөрмәтле саналган Алма күлендә бер дә юкка җыйналмадык. Гомер буе Урал колхозында төзүче һөнәрен үз биеклегендә башкарган Рәзиф Тәлгать улын бүгенге зур бәйрәме белән чын күңелдән котлыйбыз һәм сәхнәнең түренә Чакырабыз, Рәзиф әфәнде, сине көчле кул чабулар астында. Һәм дә инде үзегезгә сүзне бирәбез. Ничегрәк башкардыгыз бу эшләрне һәм авылның хөрмәтле кешесенә әверелдегез? Икенче. Хөрмәтле дуслар, сезне шушы бәйрәм белән, монда утырган ир-егетләр, Һәм кызлар, бөтенегез дә төзелеш эшләрендә катнашкан кешеләр. Сезгә шушылай бәйрәмгә безнең төзелеш бәйрәменә килү өчен зур рәхмәт. Исән булып, бергә булып яшәргә язсын. Төзелешне 1981 елда башлап, бүгенгесе көндә төзелеш эшендә эшләдем дисәм дә була. 60 яшем тулгачтан пенсиягә чыктым, аннан туктаганнан соң иҗат эшенә тотындым. Шулай бергә-бергә яшәргә язсын, бергә булаек, бердәм булаек. Рәхмәт сезгә. Тыңлар идем алма бакчасында Сандугачлар чүт-чүт сайравын Төшәр идем базы су буена Тыңлар идем таулар Менәр идем биек тау башына, Җырлый-җырлый моңлы көемне. Күзләр идем шуннан елгаларына, Бала чакта үскән өемне. Дәме йөргән идек җиләкле аланнарда, Бар дөньяда икәү идек, бер гамь юк калганнарда. Бары икәү әйләндек без җиләкле җир шарында. Мәхәббәттән күпер салдык йөрәкләр арасында. Әлхәмдүлилләһи шөкер, без телле, илле халык. Бер кавемнән кәм булмаган иманлы, динле халык. Безнең милләт горурлыгы, намаздагы бабайлар, Иман белән үсеп килгән түбәтәйле малайлар, зур горурлык тыйнак кызлар, яшь киленнәр, әниләр, үз милләтен аклый бүген ак яулыклы әбиләр. Сез бик актив, бик шундый дәртле абзыйсыз. Сезгә сокланмый мөмкин түгел. Менә әйтәләр бит, әллә ничә бәйрәм, кеше әле елга бер бәйрәмне көчкә-көчкә генә уфылдап кына үткәрә. Сез инде җәй буена әллә ничә бәйрәм үткәргәнсез. Алга таба да сезнең шундый энергиягез кәмемәсен, артып кына торсын. Һәм дә инде, дуслар, сезнең хөрмәткә Бу инде барыбыз да белә торган җыр, минем яратып җырлый торган җырым. Рәзиф абый, сезгә рәхмәт йөзеннән. Башкарып үтәбез, әйтер сүзең әйтеп кал дип атала. Ерактан ук күренәләр ялтырап күзләремә. Юл буенда шакмакланган, бүселгән тәгәрмәчләр. Әллә көлә, әллә елый, ыржаеп тора тешләр. Тимер-томыр, такта-токта, күлмәк-ыштан очрый. Юл чатында бер ботинка ишен сыңарын юллый. Кышкы йокысыннан торып, йомран чыккан тышка, чыккан, баскан, баскан каткан, сызгырырга да оныткан йомран шаклар каткан. Ерактан ук сәлам биреп җилферди җилдә пакет, ак пакет болгый ак каен, соңгы өмет мөгаен. Чиксез галәм киңлегенә сос җибәрә дускаем. Ярдәм сорый ак каен. Күкләр озак көттермәде. Яндырып алды кояш. Күк күкрәде, җир тетрәде. Елгалар чыкты ярлардан, океаннар менде күккә. Җир шарын юа бар галәм. Эч пошырып, җан килереп тормача терәгәләм. Чүплек полигоның белән, гамьсезлек, мәнсезлек белән, наданлык, денсезлек белән ялкыттың тәмам, адәм. Туйды бит синнән, галәм. Тукта, тукта, язма, җитәр. Язмады, сызды каләм. Кемнеңдер соңгы сулышын, йөрәкнең соңгы тибешен сыздырып үтте каләм. Су буенда ике тирәк, берсен кисәргә кирәк. Су буенда ике тирәк, берсен кисәргә кирәк. Берсен киссәң ялгыз кала, ялгыз кисәргә кирәк. Берсен киссәң ялгыз кала, ялгыз кисәргә кирәк. Бик еш кына җае булмый. Ботак булса, салыр өчен мае булмый. Атың булса, арбаң яки чанаң булмый. Йөген тартып китәр өчен чараң булмый. Яр сөйгәндә сайлар өчен акыл булмый. Акыл кергәч, бу йөрәктә ялкын булмый. Эзләнәсең. Эзләгәнең алтын булмый. Акыл белән табылганнар якын булмый. Отам, отам, отам дисең, отып булмый. Бәхет кошын тотам дисең, тотып булмый. Кайчагында кулга кергән калҗаны да тешләп кенә карыйсың, йотып булмый. Табам, табам, табам дисең, кабам, кабам, кабам дисең, ымсынасың, сүреләсең һәм сүнәсең, үз-үзеңне алдый-алдый, мин һаман да ялан диеп. Һездән артык дустым юк әле. Иртә торып, башымыздан кызлар уңган милләткә, кызлар уңган милләткә. Мин моңаймыйм, моңайдым, бер кешем бу милләткә. Мин моңаймыйм, моңайдым, бер кешем бу милләткә. Хыялландым малай чакта булам диеп төзүче. Һөнәр сайлап ялгышмадым гомер юлында үзем. Күпме йортлар төзедем мин, күпме рәхмәт ишеттем. Бер рәхмәт мең бәладән коткара дип ышандым. Йортны төзеп бетергәч, сокланып туя алмыйсың, кешеләрнең сөенечен куанып уртаклыйсың. Тырыш та, сабыр да булдым. Тормышка ашты хыял, төзегән йортлар белән горурланам мин һаман. Илебездә таш өстендә гөлләр үстерердәй кешеләр булган кебек, таштан гүзәллек тудыручылар да шактый. Һөнәри бәйрәмегез көнендә җаваплы һәм нәтиҗәле, шул ук вакытта җиңелләрдән булмаган хезмәтегез өчен чын күңелдән олы рәхмәт белдереп, сезгә ныклы сәламәтлек, Бәрәкәтле гомер, гаиләгезгә иминлек, бәхет, хезмәтегездә яңа проектларыгызның чынга ашуын телим. Барлык уй-ниятләрегез кешеләр өчен әһәмиятле гамәлләргә әверелсен һәм лаеклы нәтиҗәләргә ирешергә ярдәм итсен. Һөнәри бәйрәмегездә үзегез салган биек йортлар сыман биек уңышларга ирешүегезне, бәхетегезнең нигезе ныклы булуын, гаилә тормышы түбәгездән беркайчан да җил-яңгыр, буран үтмәвен телисе килә. Ару-талу белми эшләгәнегез өчен тиешле бәясен алырга, ныклы сәламәтлектән аерылмаска насыйп булсын. Сез салган биналар күңелегезне җылытып, ерактан ук балкып торсын. Бәйрәм белән сезне!